кырлары, шаулап торган урманнары, көмештәй ялтырап торган балыклы күлләре, хезмәт сөйгән халкы белән бай Себер ягы. Тубыл шәһәрен Себернең рухи үзәге дип саныйлар. Монда яшәүче татар халкының нигезе турында сөйләсәк, тамырлары аларның авылларда. Районда 35 татар авылы. Безнең беренче тукталышыбыз Тубылдан 100 чакрым ераклыкта урнашкан Ләшик авылы булды. Әйтер саутиел табияк. Быел яшәр ас булды. Сойбап кетмәнил табиян. Магазинда принимает этләрне 100 Килтеп тазарына принимает этләрен тазартып. Быел яшәр саулы тия ас. Килтеп багында ха. Ярайды ниме. Куртып алу кирәк икән. Кояшта сулы әгән елтенмәйди. Куртып алганы кирәк икән. Менә ел сайын плагылам тия ябыз. Төстә бер атналап ятабыз. Неме бураннар белән ябыз. Төстә кышы калтырып куябыз. Быел тия ас булды, яңгырлар әшәргән булды, сасларда сулган. Тияны саста калтырабыз каптыкларга коеп. Неме юалар юл төшүнчә шала ятатлар неме саста. Бергем теймәйди тияләргә, әркемнең үз избушкасы. Избушка татналап яшәйбез барсак. Көннәр суытсагына кайтабыз өйгә. Ну атнасына бер кайтып киләбез, муйцага төшәле асыкка. Менә безнең аны мәдә сасавылларында кен вакытны яйын свет сөнеп кетәде. Аның өчен кул сепаратлары саклайбыз без. Хайван саклайбыз, әр өйдә әркемнең 2-шәр, 3-шәр сыерга саклайдылар. 6-шәр сыерга саклайтын кешеләребез дә бар. Сасырда яшәсәк тә хайван әркемнең әр ишек алтта хайван бар шалай менә. Сепаратсыз яшәү кирәк. Кул сепаратта сакланады бергә. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Туган телләрен, динен, гореф-гадәт йолаларын саклап калган татар авыллары. Бу авылның өлкән яшьтәге әбиләренең күпчелеге кышларын шәһәрдә уздырсалар, җәен туган нигезләренә, авылга ашкып кайталар. Нейгаллар яхшы утырамысың? Яхшымы? Яхшы. Әле казак утыра гой. Калай барып келдең? Магазинга барып келдім. Сен нейгал ысбаймы? Ысбай. Ярайды, яхшы болсаң. Яхшы. Исән саулык төстүгәнлекләрне белән яшәгән. Ул яткан йортыбызга килгән кунакларга Аллам исәнлек саулыклар берсен. Масаеп шатлыклар белән дөньяларыбызга сабырлыклар биреп, ил халык күрше кунакларын ташкабиләләребез истәгән ризыкларын табып ярапый. Састагы тияләрне яйгалы ясын безгә шал әсерләрне ашап итеп шалайтып яшәгәнләр. Алла Таалам насыйп итсен мукапа. Чәтин теле икәү тотмайык, берәү сөйләсә булады. Elhamdülillah, şükür Allah Teala dünyalarımızga sağlık. Atlыклы günler bulsun, ballarga, yaşlarga yengilçilik, turmuş gelsin. Олар икесе дә тыл ветераннары. Үткәннәрне искә алып, тыныч тормышлар теләп яши авыл әбиләре. Татар авылларында элек-электән күңелләребезне иман белән баетучы Аллаһы йортлары булган. Динебез, мәдәниятебез белән бергә милли рухыбызны, туган телебезне, рухи мәдәни кыйммәтләребезне саклап килгән алар. Без Ләчек авылының сыйратында Астанага батта торабыз. Бу Астанабызда Нәүф Хасис хәсрәт ятаты ерләнкән. Ул
1560 жылларда ерленген мында. Шанта ясалған маусәле деп айтайық ма, неме деп айткелі аны. Шаннан отырады, менен итсәмә ел 500 жылдан артық отырады. Енді цірей башлайды, ұл цірген ағатсарын аштырғалы біздің ауылдар қорғабыз барыбызда келіп етсім қаршымайтаны ясағалы яңатынан. Мәчетле, изге урын останаларын соқлап, оларны қорап тұрған Ләшік ауылы халқы біздің көңілләребездә жылы хисләр калдырды. Күлләрдә дә тормыш кайный. Монда язучы Якуб Занкиевның Аккышлы күл әсәре искә төшә. Көзгедә елтыр күлләр, чуп-чуар сазлыклары, тәгәрҗепкә охшаш сызгаланган чишмәләре, кар урманнары, сазлыклары артында качып, яшеренеп яткан бер кыргый пычмагында Аккышлы күл. Күл уртасында башларын горур тотып йөрүче аккышлар. Бу әкияткә охшаган табигать пычмагында без җирле балыкчыларның хезмәтен дә күрдек. Начар һава торышыннан, салкын җилдән курыкмыйча, хезмәтләреннән ләззәт табып, зарланмыйча яшәгән якташларыбыз белән дә очраштык. Созлыклар арасында утрауларда урнашкан авыллардан моторлы көймәләрдә чыгып, без шәһәрдән 50 шақырым ераклыкта урнашкан, гореф-гадәтләрен саклап, Бәйек авылында яшәүче оста бәйетләр, халык җырларын башкаручы Флора апа Абсатаровага килеп җиттек. Китә казылар, китә казылар, китә казылар, Себергә әллә минтә китәйін мигән шулы казылары белән бергә. Сабантуйларда инде халык ничек теле шулы ял итә. Кунакларга бер авылда определенно бер авылда булса, ул авылга йыелады кеше. Үзенең нәрсәсен бүләген кешегә киләмә, халыкка салама, уртага шулай дип сабантуйлар шәп булган. Ул инде кем организовать итә? Элек моллар. Дан кисәк бүләк булмаган мал материал биргәннәр. 3 метр, 5 метр кысылмалар гармонистларның гармоннарына, атларының муеннарына мал бәйләгәннәр. Көрәшчеләргә дә мал бәйләгәннәр. Менә хәзер сарыгында биргәннәр. Шунтук суйып та, пешереп, халыкны туйдырып, килгән халык бернәр аша берек. Костерлар ягып, шул сарыкларны пешереп, утырып, шулай дип ял иткәннәр. Тубыллыларның шәһәргә булган мәхәббәтен мәдәни чараларда күрергә була. Монда төрле милләт халкы, төрле дин конфессия вәкилләре, Татарстан Республикасыннан килгән кунаклар да катнаша. Сабан туе бәйрәменең алар кадерле кунаклары. Тубыл шәһәреннән ерак түгел Иртыш елгасы буенда Себер ханлыгының баш каласы Искер урнашкан. Искер тарихи изге урын. Күчем хан, Сүзге хан бикә, алар Себернең тарихи битен ачкан легендар халык геройлары. Монда ел сайын Мирас оешмасы рәисе Луиза ханым Шәмсетдинова җитәкчелегендә Искер җыены үткәрелә. Чарага илебезнең төрле төбәкләреннән килгән сәнгать осталары талантларын күрсәтәләр.
16 ғасырда бұл жерде зур Сібір ханлығының өзәге болған. Сібір ханлығының территориясы Урал тауынан алып Бараба яғына қадар созылған. Бұл жерде Сібір ханлығының баш қаласы Искір болған. Башқаның исемлері Сибир, Қашылық. Бірінші Сибир тарихчылар Савва Есипов, Семен Ремезов болай деп айтқандар. Татар қаланың исемі зор ерге исем берген Сибир деп аталған. 1581 жылда Сибирге атаман Ермак келген. Шул вақыттан башқа Сибирінің тарихы башланған. Иң гүзәл, иң матур шәһәрләрнең берсе Тубыл шәһәренә 1587 елны нигез салына. 1590 елларны Тубыл Себернең баш каласы булып билгеләнә. 1918-20 елларда Төмән губерниясына, 1944 елның 14 августыннан шәһәр Төмән өлкәсенә керә. Архитектура һәйкәлләр шәһәр халкын һәм кунакларның әһәмиятен җәлеп итәләр. Ә инде Татар бистәсе дигәндә без Абрамка елгасын, бай тарихлы 15-нче мәктәпне, архитектура һәйкәл борынгы мәчетне күз алдыбызга китерәбез. Менә без басып торган урам үзе бер тарихи урам. Электә ул Олы Пиляцкая урамы дип аталган, 1937 елдан Пушкина урамы дип атала. Аның да үз тарихы бар. Бу татар бистәсе бай тарихлы урам. Монда 4 бина сакланып калган архитектура һәйкәлләре. Шуларның берсе 15 номерлы электә татар мәктәп булган, аның иске өлеше. Мәчет, Тубылда эшләп торган элек-электән мәчет, соңыннан татар садиги һәм татар библиотекасы. Тарихка килгәндә, менә бу биналар бай сәүдәгәр, меценат кешеләрнең акчаларына салынган. Мәктәптә традицияләрне саклап, яңа юнәлештә укыту тәрбия эше алып барыла. Укучылар горурлык хисләре белән гореф-гадәт юлларыбызны яңа ачылган Иртеш музеенда өйрәнәләр. Монда милли традицияләрне саклау өчен уңай шартлар тудырылган. Бу мәктәп шәһәрдә татар мәгариф һәм мәдәният үзәге ролен үти. Милли мәгариф музеенда ветеран укытучылар белән очрашулар да матур традициягә әверелгән. 19 ғасырның ахырында бик күп еллар элек шушы Табыл шәһәрендә яшәгәндәй халык арасында бик шундый хөрмәткә ия булган сәүдәгәр бай Туктасын Хаджи Әйтмөхәмәтов. Ул бер көнне шулай төньяк урманнарына ауга барырга булган. Ауга барганында астякларны очрата. Ул астяклар учак янында чәй эчеп утырганнар икән. Хуҗалар Туктасын Хаджины чәйгә чакырганнар. Шунда Туктасын хәзрәтнең күзе чәй кайнап торган казанга күзе төшә. Карап тора да аларга мондай сүз белән мөрәҗәгать итә. Товарга алыштырмассыз микән шушы казанны ди. Тегеләр товарга алыштырып бирмиләр, тик бүләк итеп бирәләр. Ул Туктасын хәзрәт Табылга кайткач, алтыннан эшләнгән шушы казанны сатып, шул акчага Пиляцкая урамында яңа кызыл кирпечтән мәчет төзетә.
Мин эшлим 20 ел. Хәзер инде мәктәпнең гореф-гадәтләрен эшләгән укытучыларны, ветераннарны күп ел монда эшләгән аларныңкы преемственностьларын опарабыз мәктәптә. Күп елларны ветеран войны Камал Мазитович монда эшләде. Монда эшләтте Жиля Мировна Масагутова, Маметовлар Сара Каюмовна белән Наиль Зайнулович. И күп укытучылар 52-нче елларны килеп Казаннан монда милли гореф-гадәтләрне кертеп мәктәптә монда укытканнар. Хәзерге укытучылар монда безнең мәктәпне бетергәннәр. Алар традицияларны опаралар. Аңа кара без күп яңалыклар мәктәпкә хәзер кертәбез. Яңа экологическое направление ачтык. Бу направление этнокультура белән бергә әйләндереп, бергә нитеп, шуны өйрәтәбез укытучылар белән балаларга. Йөрәктәге сагышларым бетсен түгел сен идең, табылганым, яратканым, син бит әнигем минем. Татар теленә, әдәбиятенә мәхәббәт тәрбияләүче укытучылар дәресләрдә һәм класстан тыш чараларда халык авыз иҗатын өйрәнүгә зур әһәмият бирәләр. Татар телен саклап калу турында галимнәр дә фикерләр белән уртаклаштылар. Хәзерге көндә әдәби телне дә үзебезнең Себер татар телендә югалту куркынычы тора. Шуның өчен гаиләдә ата-аналар үзләренең балалары белән үзебезнең телне, халкыбызны югалтмас өчен әдәби телдә белсәләр, әдәби телдә Себер татар телен белсәләр яхшы, Себер татар телендә сөйләшсәләр бик әйбәт булыр иде. Әдәби телне аңлый белә шундый балалар Себер татар телен әгәр өйдә ишетеп белгән булсалар, әдәби телне мәктәптә дә яхшы үзләштерә алалар. Әгәр инде гаиләдә русча гына сөйләшәләр икән, андый балаларга әдәби телне үзләштерү кыен булачак. Менә безнең институтның нәсендә дә бар булды, 2 студент бөтенләйгә татар телен белми кергәннәр иде. Без аларны өйрәтеп чыгара алдык. Хәтта берсе кызыл диплом белән бетерде. Тубылда шәһәрнең үсешенә күп көч куйган якташларыбыз яши. Шәһәрнең 15-нче мәктәбен тәмамлаучылар арасында танылган язучылар, шагыйрьләр, шагыйрәләр, от казанган укытучылар, табиблар, күренекле шәхесләр бихисап. Без алар турында горурланып сөйлибез. Өнбөй мәктәптә укытучылар шундай иделек. Иртәдән кичкәчә семьялары булганмаларын булмаганмы хәзер чагыштырам. Алар иртәдән кичкәчә безнең белән. Әле хәзер заманда продленка, это до стальки. Какие продленки мәктәптән чыкмайтыгын әйтик без. Педучилищеда һәм 15-нче мәктәптә күренекле укытучылар, күренекле шәхесләр үз заманының. Масагутова, Жасила апа кебек кешеләр, югары шәхесләр, өлкән шәхесләр шундай. Россия Федерациясының от казанган укытучысы исемен татарлардан беренче аңа бирелгән. Күбрәк талантлы укучылар, сәләтле, гармонда, төрле музыкаль коралларда уйный торган, шигырьләр яза торган, бию һәм башка осталыклары белән күп укучыларны педучилище чыгарган. Һәм алар икесе дә 2 уку йорты тыгыз элемдәдә булып бергә, бер татар драм театрларда бергә сәхнәләштергәннәр төрле пьесаларны, чыгышлар ясаганнар. Гомумән, Тобол шәһәрендә бу тирәдә белем бирү, агарту эшләрен алып барганнар. Без менә иптәшем белән 15-нче мәктәптә укымаган. Шулай булса да, соңгы елларда 15-нче мәктәп безгә бик якын шикелле булып китте. Чөнки менә дини бәйрәмнәр булсын, светский бәйрәмнәр булсын менә.
День пожилых, анда день учителя. Шундай бәйрәмнәрдә һәр вакытны укытучы ветераннарны, карт корыларны, ветераннар укытучылар гына түгел, булай да карт корыларны 15-нче мәктәп чакырып үзенә концертлар куеп, матур укучылар выступлениялары шундай матур. Аннан соң өстәлләр корып, безне сыйлап, хөрмәтләп, без анда күңел ачып, бик әйбәт вакыт үткәрәбез. Фәхриҗамал Гаппас кызы Утяшева Ләчик авылында туа. 15-нче мәктәпне, аннары Төмән авыл хуҗалыгы институтын тәмамлап, авыл хуҗалыгында хезмәт итеп лаеклы ялга чыга. Бүген ул күренекле шагыйрә. Аның шигырьләренә көйләр иҗат ителгән. Йөрәкләрне дулкынлатып, кайта читтән язлар алып, киек казлар, аккышларым, шул якларда туган ягым, тавышында чишмәләрнең, бишек җыры әнкәйләрнең, исрәп йоклый бала нәни чагым, шул якларда туган ягым. Кышы кырыс, җәе баулы, урман кырда күңел ялы, илһам таба шунда җаным, шул якларда туган ягым. Ерак китсәң төшкә керә, дәрт булмаса дәртен бирә, 100 яшь нарат кайыннарым, шул якларда туган ягым. Кайгы сагышларга җырым дәва, шатлыкларда мине җырлата. Җыр күңел шырпыларының майы, җырсыз яшәп булмый дөньяда. Туган телләрен, мәдәниятебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклап яши милләттәшләребез. Мәчетләребездә, дини бәйрәмнәрдә алма төшәр урын булмый. Бүгенге көндә, әлхәмдүлиллә, динебез үсә бара. Без килгән вакытта мәчеттә гел картлар гына булган. Яшьләрдән иң яше мин булган. Ул вакытта да миңа 30 яшь булган. Мин яшь булдым дип әйтәләр. Ә бүгенге көндә Алланың йортына, Алланың мәчетенә 8 яшьлектә, 5 яшьлектә, 10 яшьлектә, 20 яшьлек, 30 яшьлекләр йөриләр. Яшьләребез. Без аларны күрмибез. Алар инде безне белән бергә намаз укыйлар, ураза тоталар. Шуның өчен әйтәбез, әлбәттә, ислам дин үсә бара, шәһәрдә генә түгел. Бүгенге көндә күп татар авылларыбызда һәр бер авылда мәчет бар. Ләкин мәчетләр булса да, имамнарыбыз юк. Динне алга алып тора торган кешеләр юк. Аның турысында безгә инде хәзер уйлагалы кирәк мәчетләр салу гына түгел. Илек биткән мәктәпләр булган, мәдрәсәләр булган, дингә өйрәткәннәр, ниткәннәр. Менә бүгенге көндә дә безгә ул нәрсәне хәзер күтәргәле кирәк. Дини бәйрәмнәребезне һәр гаиләдә көтеп ала. Бәйрәм табыннарын Сибир татарларының милли, үзенчәлекле камыр ризыгы бауырсак бизи. Шәһәрдә яшәгән әби-бабайларыбыз буыннан буынга күчеп килгән традицияләрне саклап, яшьләрне өйрәтеп гомер кичерәләр. Фәурия Паньязова тумышы белән Лаемтамак авылыннан. Бүген аның гаиләсендә шатлыклы көн. Оныгына исем кушу бәйрәме. Минең үсемнең 3 ир бала. 3 ир баламның, уртанчы ир баламның кече баласына яңа туган исем куштыргалы чакырдым. Ничә аныгыз сезнең? 8 онук. Исемнәрне ниндиләрне сойлыйсыз? Татар исемнәрме әллә? Татар исемнәр. Татар исемнәр. Аныгызның исеме кем була? Булат. Уң колагына Азан, сул колагына Камәт әйтеп, яңа туган нарасыйны Булат дип атадылар. Табын тулы нигъмәт, милли ризык. Яңа туган Булатны аның әти-әнисен котларга якын туганнары, дуслары җыелганнар. Булатка акыл, тауфик, сәламәтлек, дөньяга тынычлык теләде кунаклар. Лайтамактан ерак түгел Янгутум авылында туган Хәмидә апа Урамаева 80-не узса да, әле кул эшләрен ташламый. Ул түбәтәйләре, сарауыслары белән шәһәр күләмендә узган күргәзмәләрдә дә катнаша. Ә уй фикерләре, хатирәләре аны яш туган авылына алып кайта. Авылыбызның түгәрәге косык, карагайлык,
Төрле емешләр. Шул менің шул 105 яшында өлді. Прадедушкам. Шул дедушкам мен кече чакта сөйләде. Бер хатын җиләк җимешкән булган. Бездә хәзер дә шулай, шул авылда. Иләк чайгалы барганда зур иләк пекрушкылык иләк табып, шуны ашапты шул хатын. Шул хатын эче тулып утыра дигән, тулып утырган. Бер вакытны балалы була тир бала. Великан дитләр аны алып. Аны ашап, шуннан ул балалы булган. Шул бала үсеп чыккач, великан нимә зур кеше булып чыккан. Ул барыбер үсеп алганнан соң, үсенә землянка каскан безнең авылдан бер чагырым. Безнең авыл баяк тутырат берсе. Айланып килсәң, игенче ягында игенче теге пейек яр баршлы. Баягы алаша яр баршлы. Апы пар урнашкан шул оң ягына. Анда землянка каскан. Аны мен белмәс идем, дөрес түгел дип уйлар идем. Без анда уганда экскурсияга йөрдек. Хезмәт сөючән халкыбыз тормышы әһәмиятебезне җәлеп итәрлек. Элеклектән табигый байлыкларга бай булган Тубыл шәһәрендә һәм районыбызда якташларыбыз бүген дә гөрләп яши. Рәсәй күләмендә, менә Себер татарларын дип әйтсәк, бик тырышлар, эшчәннәр, үҗәтләр дип әйтик. Менә татар авылларына кирсәң, өйләре менә шәһәрдә калган өйләрдән салынган өйләрдән ким түгел, күбрәк заманча салалар. Шулай ук ишек алтларында нәрсә техникалары, машиналары күп, тырыш халык. Татар халкы тыйнак, сабырлы, кишилекле, тәртипле халык. Бер-берсенә тату яшиләр, бер-берсен туганчылык, мәрхәмәтлек, менә беренчелектә тора дип әйтәм. Күршеләре урыслар булсалар, аның белән бер туганнар шикелле яшиләр, бер-берен аралашалар, яхшы мөнәсәбәтләр бер-берсенә. Тубыл якларында каз өмәсе көзен, кыш кергәндә казларны өмәләп эшкәртү чарасы уза. Монда яшьләр матур итеп аралашып, күңел ачалар, үзләренең уңганлыкларын күрсәтәләр. Татар егетләр һәм кызлар эш барышында киләчәктә кавышып, гаилә кору турында сөйләшәләр. Көзнең матурлык, муллык бәйрәме 15нче мәктәп укучылары, мәдәният үзәге җырчылары катнашында узды. Ой, кызлар, тормышлар имен булсын, әй. Амин! Сугышлар булмасын. Танат булсын тормыш. Ай. Каслар яхшы семес булган икәнде. Әйбәт булыр бәлешләр. Хайран. Сулар оккан кебек, чорлар еллар үткән. Тубыл татарлары буыннан буынга күчеп килгән гореф-гадәтләрен, тамырларын, тарихын хөрмәт итеп, кадерләп саклап килә. Зур сәхнәләрдән төрле халыкларның милли киемнәрен, бию үзенчәлекләрен, җырларын, Россия халкының көче бердәмлектә, дуслыкта булуын мәктәп һәм Себер татар мәдәният үзәге күрсәтә. Иркен Себер җирләрем, көндә сайын сәлам биргән, үз итәмен җилләрең, урманнарың кырларында кошлар көйен тыңлыймын, чишмәләреңә кушылып, мәдхияләр
җырлыймын.